Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Күп кенә мөселман булган, хәтта мөселман булмаган кешеләр дә ислам дине ничек таралды икән дип сорыйлар. Һәм гомумән алганда, кешегә, мәсәлән, дин турында сөйләгәндә, ничек инде аны ышандырып була? Урамда тора бер кеше, мәсәлән. Син киләсең дә, Иптәш, син эчәсең, эчмә, тартасың, тартма, намаз укыйсыңмы? Юк, укы, дип китеп барсаң, ул намазга басамы? Ул иманлы кеше булып китәме? Бик шикле мәсьәлә. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм турында бик матур аять бар. Аллаһ Тәгалә әйтә: Әгәр син каты бәгырьле, йомык кеше булсаң, ди, кешеләр синнән читләшерләр иделәр, ди. Ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең кешеләрне каратуы, аларны ышандыруының көче аның әйткән сүзендә түгел, аның ачык булуында, аның йомшак булуында. Чөнки сөйләгән сүзләр алар бер үк. Кемгә генә барсаң да, син менә шушы сүзлектән я булмаса билгеле бер теге кулланышта булган сүзләрдән ары чыгып китә алмыйсың. Синең җөмләң ул шундый ук җөмлә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең хәдисләрен укыган вакытта сәхабә әйткән ни аны, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйткән ни, аның аермасы юк. Әмма ул сүзне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмнән ишетсәң, син шундук аңа ышанасың. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм, мөхтәрәм кардәшләр, кешегә бер вакытта да дошманга караган кебек карамаган. Менә без бит хәзер үзара бөтенебез дә бер-беребездән шикләнеп, дошманлашып яшибез. Урамда, мәсәлән, бер таныш булмаган кешене күрсәк, безнең иң беренче аңа карата шигебез. Кем бу? Нәрсә кирәк аңа? Шулай бит. Бу берәр нинди аферист, алдакчы, я булмаса башка шундый кеше дибез. Һәм шуңа күрә кешеләр арасында ниндидер бер бик теге зур киеренкелек бар. Әгәр дә килеп аның белән сөйләшә башламасаң, күңелеңне ачмасаң үзең, аны кабул итәргә, аны тыңларга әзер булмасаң, бер вакытта да аралашып булмый. Һәм шулай була да. Мәсәлән, ике кеше очрашалар. Икесе дә ябык. Икесе дә дөньяны начар күрәләр. Икесе дә бер-берсеннән шикләнәләр. Икесе дә сөйләгән сүзләрен үлчәп, ихлас күңелдән түгел, ә үзләрен күрсәтер өчен генә сөйләшәләр. Һәм ахыр чиктә аларның арасында бернинди дуслык та килеп чыкмый. Шул сүз сөйләшү белән, аралашу белән алар аерылышалар. Менә безгә хәзер, мөхтәрәм кардәшләр, бер-береңне аңлау, тыңлау, якын итү, ачылып, я булмаса, шушы күңелеңне ачып, аны кабул итәргә әзер булу җитми микән? Чыннан да шулай бит. Без, мәсәлән, шәһәрләрдә яшәсәк тә, күбебез безнең инде йомак. Менә без мактанабыз, Америка дибез, Европа дибез. Анда бит кешеләрнең яртысыннан артыгы психологларга йөриләр. Алар үзләрен ялгыз хис итәләр. Алар яшиләр тышкы кыяфәт белән. Тышкы тормыш белән. Алар өчен мөһим тышкы кыяфәт, сөйләгән сүз, алган тотып торган синең статусың, әмма алар өчен мөһим түгел синең ачык ихлас булуың. Кайвакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кешеләр белән дошманлашкан вакытта да ди, күңелегез ачык булса, ди, көннәрдән бер көнне сезнең арагызда дуслык барлыкка килер ди. Бер вакытта да кеше белән дошманлашмагыз ди, ә киресенчә, аңа карата ачык булыгыз ди. Һәм ул кеше үзе дә бер заман әйтер, Туктале, нишләп мин бу кешегә һаман начарлык телим, начарлык кылам соң? Ул бит миңа карата ачык һәм яхшылык тели, дияр. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмне яратмаган аның иң каты, иң ачы дошманнары да ахыр чиктә елый-елый аннан гафу үтенеп, дингә килеп, аның каршына килеп, инде ислам кабул итәләр. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, иманлы кеше булсын, булсын, ярар, динне тотмаган кеше, бөтенебезгә дә шушы беп гап-гади бер әйбер, күңелебезнең, йөрәгебезнең ачык булуы җитмидер. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.